Есәмсіз эфирда сейшәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темаларга кыскача күзәтү. Декабрь айында көн сайын диярлек балалар катнашында һәлакәтләр теркәлә. Аларның сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Балалар бакчасына түләүләр арта, ата-аналарга нәниләрне карау һәм тәрбияләү өчен ничә сум түләргә кирәк булачак? Хәбәрчебез ачыклады. Китап укырга яратмаучылар да авыр сорауларга җавап таба. Россия сәламәтләндерү лагерында интеллектуаллар арасында ярыш узды. Ихуд инспекторлары юлдагы ситуация өчен борчыла, мондый хәлнең булганы юк иде әле диалар. Агымдагы айның 12 көнендә юлдагы авариялар 8 бала катнашында булган. Алар һәлакәтләрнең барлык категориясендә дә зыян күргән. Нигездә 2-4 сыйныф укучылары бу нәрсәгә бәйле балаларны ничек сакларга Гүзәл Шихапова ачыклады. Декабрьнең бер көнендә күңелсез хәбәрләрдән башка узмаган диярлек соңгы очрак кичә булды. Гыз бистәсендә урнашкан Ямашев урамында 10 яшьлек бала юлны тиешсез урыннан чыккан. Зебрага кадәр нибары 10 метр ара булган. Нәтиҗәдә машина астына эләккән. Бәхеткә кыз бала җиңелчә генә җәрәхәтләр алган. Караңгы булса да яктырткыч элементлар кулланмаган. Әгәр фликерлар булса, машина йөртүче аны иртәрәк тә күреп алыр иде. Мондый элементлар ирекле сатуда лентаның 1 метрын 25 сумга сатып алырга мөмкин. Есть светоотражающие элементы. Яктырткыч элементлар бар, аларны өс киеменә тегәләр. Бездә ателье да бар, ярдәм итәргә әзер. Аларны куртканың җиңенә 2 юл итеп тегәләр. Хәзер бу элементлар барлыгына шәһәр мәктәпләрендә һәм бакчаларында да игътибар итә башлаганнар. Әти-әниләр, әби-бабайлар да бу элементлар белән яхшы таныш. Есть, я видела, у моей внучки у самой тоже есть. Минем анагым кечкенә булса да яктырткыч элемент тагып ире бик кирәк, айрыуча кичен ишек алларында караңгы. Көндә кулланабыз, сатып алдык подземкадан. Любой канцелярский магазиннарда бар. Шуны сатып алдык, көндә йөри шуның белән. Күз күреме начар булганда фликерлар бәрелү мөмкинлеген 6-8 тапкыр киметә. Гади наклейканы яки лентаны машина руль артында утыручылар 150 метр ераклыктан ук күреп ала. Если без светоотражательных полос, то, конечно, бывает. Әгәр мондай элементлар булмаса, бик начар юлга да йөгереп чыгалар. Кеше баласын бәрдерәсе килми, безгә дә куркыныч. Плохую погоду днем-то еще так видать, а вот когда вот осень. Һава торышы начар булса, көзен бөтенләй күз күрми юл кырыенда яктырткычларсыз басып торучыларны күреп булмый, юлга да чыгалар, машинадан да көтмәгәндә төшәләр, тизлекне киметеп йөрергә кирәк. Автоинспекциядә барысына да әти-әниләр гаепле дип саныйлар. Өч очрак балалар автомобиль салонында утырган вакытта килеп чыга, бер бала куркынычсызлык кайышын эләктермәгән була. Во-первых, ввести свое транспортное средство с нормативной скоростью. Беренчедән тизлек режимын сакларга кирәк, балаларны махсус креслоларга утыртырга. Хәзер әти-әниләр бәйрәм көтә, әмма балаларның юлдагы куркынычсызлыгы турында онытырга ярамый. Бу аянычлы тәмамланырга мөмкин. Бәхетсезлек кайсы гаиләгә ишек шакыр билгесез. Инспекторлар кизү торганда 2000 балага кисәтү ясап дөрес юл күрсәткән. ЮХИДИ хезмәткәрләре шәһәрдәшләргә җәяүле юлларыннан йөрергә киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Киләсе елның 1 гыйнварыннан балалар бакчасына түләү арта. Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы әйтүенчә, бәяләр уртача 8%-ка күтәреләчәк. Процентларны акчага әйләндергәндә бу якынча 221 сумнан 452 сумга кадәр дигән сүз. Хәзер ата-аналар бакча өчен уртача алганда 3300 сум түли. Күп балалы гаиләләрдә бер кешегә туры килгән керем күләме 10 000 сумнан артмаса 380 сум. Балалар өчен түләү артты, ләкин компенсациялар аркасында бу суммалар кесәгә сугмаячак дип белдерделәр мэрияда. Мы не можем больше или меньше, мы должны обеспечить, согласно санитарным нормам, эти нормативы. То есть, если 8,2% хватает на то, чтобы эти нормативы, по этим нормативам оказывать услуги, значит 8,2%. Здесь ни о какой прибыли и ни о каких дополнительных деньгах речь не идет. Быел республика программасы буенча беренче тапкыр балалар бакчаларын капиталь ремонтлауга киришәчәкләр. 5 ел эчендә 30 елдан өлкәнрәк булган 60 мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә төзекләндерү эшләре узарга тиеш. Ремонт аркасында балалар каникулларга китмәячәк. Эшчеләр 3-нче сменада эшләячәк. Капитальный ремонт у нас в городе практически, вот КАМАЗовские частично были отремонтированы, капитальный ремонт, а так ни одно учреждение не прошел капитальный ремонт.
Татфонд банк офислар сонын кимете, клиентларны кабул итү вакытын кыскарта. Бу яңалык банкның рәсми сайтында басылды. Банкоматтан акчаларны шикле күләмдә генә алып була. Бүген дә бүлекләрдә халык күп иде. Банкның облигацияләре саклана торган икенче офис оешмасының лицензиясез калуы Татфонд банк клиентларын борчуга салды. Бүген үз акчаларын тизрәк алырга теләгән шәһәрдәшләрне 13 гыйнварга чиратка яздырганнар. Банкоматта акчалар тәмамланса, берничә банкта комиссиясез алырга мөмкин. Шалыда бюджет чыгымнары Кремгә караганда 164 миллион сумга кимрәк. Бу саннар бүген шәһәр советы утырышында яңгырады. Көн тәртибендә барлыгы 6 сорау иде. Алар нәрсә хакында һәм ничек хәл ителәчәк, хәбәрчеләребез сөйли. Шалыда акча эшләп алынганнан күбрәк тотыла. Ярый әле бюджетка халык ярдәм итә. Шәһәрдә салым җыю планы арттырып үтелгән. Бу сан 80 миллион сум тирәсе. Моннан тыш Шаллы 166 миллион сумлык бюджет ара трансферт алган. Әлеге акчаларын депутатлар янгын куркынычсызлыгы чараларына, мэр грантлары, җир мәсьәләләре, социаль объектларга тотарга булдылар. Технологическое присоединение к сетям теплоснабжения, централизованной системе водоотведения, централизованной системе холодного водоснабжения, к сетям связи социальных объектов. Предлагается 9 миллионов 525 тысяч 830 рублей. Это такие детские сады, как 118, 117 и 116. Җир салым буенча да үзгәрешләр бар. Хәзер ул салым түләүчеләр өчен отышлырак булачак. Сейчас мы принимаем с вами решение, что ставки остаются такие, а они, соответственно, меньше, чем мы увеличивали с вами ставку. То есть мы в данном случае как бы улучшаем положение налогоплательщика, потому что в решении городского совета мы не говорили об изменении кадастровой стоимости. Шалыда кайбер тукталышларның исемләре үзгәрергә мөмкин. Мәсәлән, Тиздән автомеханика техникумы тукталышы тимер юл вокзалы дип аталачак. Сөембикә проспектындагы 16-нчы комплекс хәзер 11-нче комплекс тукталышы булачак. КамАЗ магазины җиңүнең 40 еллыгы урамы дип йөртелергә тиеш. По проспекту Яшлек, бывший Рембыттехника. Второе. Присвоить скверу в 38-м микрорайоне наименование сквер Рената Гелязова. Президиум утырышында барлыгы 6 сорау каралды. Алар барысы да шәһәр советының 15 декабрьдә үтәчәк чираттагы сессиясенә куела. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шалыда мошенниклар тузагына эләгү очраклары арта. Бер ел эчендә 350 очрак теркәлгән. Күбесендә шәһәр халкын телефон һәм интернет ярдәмендә алдаганнар. Шул ук вакытта иске усулларны да һаман файдаланалар. Тулырак алдагы сюжетта. Чираттагы корбан 10 мең сумыннан колак каккан. Нумизмәт үзенең ничек тузакка килеп калуын аңламыйча да калган. Мошенниклар ир-атка ялганлап көмеш акча һәм аш кашыклары сатканнар. Тик алар соңыннан ачыкланганча көмеш кенә булып чыкмаган. Причем ходят лица такого вида. Әлеге җинаятьчеләр исерек кыяфәттә йөриләр. Аларга карап бу өендәге бөтен нәрсәсен дә сатып хәмергә алыштырырга әзер икән дигән туйгы туа. Төрле риваятләр уйлап чыгаралар. Чынлыкта ул акчаларның бәясе юк. Алар ниндидер гап-гади бер металл катнашмасы гына. Кашыкларны шулай ук нәселдән мирас булып күчте дип тә ялганлап саталар. Мошенниклык ул иң катлаулы җинаятьләрдән санала дип ассызыклыйлар Эчке эшләр идарәсендә. Мисал өчен интернет аша алдаучыларның эзенә төшү бөтенләй мөмкин түгел диярлек. Шулай да тикшерү эшләре алып барыла. Нәтиҗәләре дә бар. Быел алданган кешеләргә барлыгы 750 мең сум акчалары кире кайтарылган. Истимагый мошенниклык буенча безнең барлыгы 6 җинаять эше ачылды. Алар арасында бузымны алдырам дип алдаулар, мөхаҗирләргә ярдәм итәм дип ялганлау, туганын һәлакәткә эләкте дип ялган ысымыслар җибәрү һәм ялган бал сату белән бәйле җинаятлар бар. Гомуми зыян 900 мең сум. Җинаятьтә гаепләнүчеләр килгән зыянны капладылар. Мошенниклык төрләре үзгәрсә дә, саклану усуллары шул ук. Теләсә кемгә ишек ачмаска, үзең турында һәм акчага бәйле мәгълүматларны таныш булмаган кешеләргә бирмәскә, телефоннан алынган мәгълүматларны һәрвакыт тикшереп тору зарур. Райнур Әгъләметдинов, Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Яңа елга 18 көн калып бара. Бүләкләр алу турында уйланырга вакыт. Сыйфатлы пуховиклар һәм матур туннар менә барысына да шар. Аларны каян табарга киләсе сюжетта. Жылы, уңайлы һәм матур эс киеме зима кибетендә яңа елга кадәр арзан бәягә соңгы сатып алу мөмкинлеге. Шәшке туннарның яңа коллекциясе дә кайткан. Кайры туннарга 40%-тан 60%-ка кадәр ташлама, ә мутон туннарны 30-50% ташлама белән сатып алырга мөмкин. Күңелгә хуш китерлек бонуслар да каралган. Мәсәлән, шәшке яисә мутон тун сатып алган очракта кайры тун һәм пуховик бүләккә. Я пришла в магазин «Зима», чтобы подобрать для себя норковую шубу. Оказалось, что здесь проходит акция при покупке норковой шубы «Дубленка в подарок». Я решила сделать подарок своему ребенку перед Новым годом. Мы решили зайти в магазин «Зима». Здесь огромный выбор.
Мы смогли выбрать моему ребенку шубу, себе дубленку, а еще в подарок получили вот такой вот пуховик. Зима кибеті бітін ғайланы кейіндірерге әзір қатын қызлар мех яйса қайратун алған ұшырақта ерлер де бош қол біләнгіне кете алмас. Сатушы консультантлар ердем етерге әзір. Өз киімлерінің 36-дан 72-ге қадыр барлық өлшемлері тәқдим етілі. Матур һәм жылы өз киімін сатып алырға ашығығыз. Зима кибеті палитра сәуде өзегінің 3-ші қатында орнашқан. Иң ақыллы студентлар қойсы вузда білім алам. Бұл сұрауға жауапны түн ортасына қадар Растинка сәлемәтләндіру лагерінде әзләділер. Мұны телевизордан да күрсәтмелерді ештрушылар. Биремнәрні алар үзләре уйлый. Нәтижеде китап оқырға яратмаушылар да ауыр сұрауларға жауап таба. Кто знает ответ на где раки зимуют? Аня. Подожди, ты кто вообще? Я Денис. Кемнең шетел машинасы бар, кем пеләшләрне ярата. 10 минут дәвамында һәр катнашучыда карточка тутырырга тиеш. Сораулар янында җавап урынына кеше исеме торырга тиеш. Интеллектуаллар шулай таныша. Каждый должен найти хобби какого-то другого человека. Вот из всех этих людей. Ну, например, кто-то любит лысых, надо вписать его. А кто-то любит прыгать с парашютом. Интеллектуаллар клубына 40-лап команда йөри. Алар арасында төрле оешма хезмәткәрләре, укытучылар, өйрәтеп ябыштыручылар, студентлар да бар. Бүген исә вузлар арасында чемпионат уза. Интеллект это же хороший тренажер, тренинг такой для того, чтобы просто уметь управлять теми знаниями, которые у тебя есть. Потому что человек складирует эти знания. Их нужно доставать, показывать, какой я крутой, какой я умный. В наше время же ум ценится. Чемпионатның темасы күренекле шәхесләр тарихы, әмма аны оештыручылар гына белә. Шуңа күрә студентларга әзерләнергә дә туры килмәгән. Биредә Google-да ярдәмгә килми. Беренчедән интернет тотмый, икенчедән җавапларны логик фикерләү ярдәмендә генә табарга мөмкин. Темаларны монда гына беләбез. Ну, теге елны килгән бар, 3нче ел килгән бар. Импровизация. Мы опираемся чисто на свое мнение, на свою логику, на свои мысли. Здесь есть среди нас ребята, которые уже не первый год этим занимаются, то есть приезжали сюда не раз и не два. У нас как бы есть уже опыт в этих играх. Мы начинаем думать от простого логического, приходим вообще к неожиданным решениям, и это оказывается правильный ответ. Студентларның белемнәрен төнгә кадәр сынадылар. Мондый ярышлар атна сайын диярлек уза, әмма мондый масштабларда түгел. Клуб вәкилләре Нур яшьләр үзәгенә атна сайын җыела. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгенге мин сезнең белән сау булашам. Студиядә Роза Хабибуллина булды. Исән сау булыгыз.